Сәлем дуслар, үзеңне шиттен күзәтү жиңел түгел әлбәттә. Шулай да җырчыларыбызның кайсылары үз-үзләренә гадел бәя бирә белүләрен алдагы минутларда ачыкларбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Дилә Нигъмәтуллина. Без инде гадәттә атна сайын бер катнашучы белән саубуллашабыз. Кем икән ул? Әйдәгез әле бергәләп ачыклыйк. Премьерага да вакыт килеп җитте. Әйдәгез бергәләп карыйбыз, игътибар экраннарга. Яратырга сиңа тиңнәр булмаганны хыял димен, ләкин телим син хыял минем җаным, ә мин сиңа кем, синең шәүләңдә барсы үткәнме, син беренче. Син бердән бер инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем, тик сине эзләде күзләрем, син киттең, югалтың, мин синсез калдым, бәләмә җитәр, җибәр. Гәртең мине дөньямны, мин барлыкка китердем буямны, ләкин беләсем килә, уйнадың икән нигә, әйтче кем соң мин синең күләгә, бер кирәкмәгән, син беренче. Син бердән бер инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләде күзләрем, югалды, мин синсез калдым, бәләмә җитәр, җибәр.
Җыр дип аталган тылсымлы дөнья, әле мин белмәгән, ишетмәгән әйберләр, ачмаган ишекләр бик күп. Шуңа күрә җыр дөньясы минем өчен кызыклы да, шул ук вакытта тылсымлы да. Мин әле озын юл башында гына, ди чираттагы җырчыбыз. Мин сиңа уңышлар телим һәм алдагы баскычны тапшырам. Синең якка мин бәреләм шул каршы ярларга синең генә назлы кочагыңда теләр идем янарга сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы ике ташкын булып икәү бергә Үз эшемнең остасы булу өчен мин бик күп хезмәт куям, ди Идиатуллин Илдар. Мин һәр вакыт үземә бик таләпчән булдым. Үҗәтлегем һәм эшне ахырына кадәр җиткерү теләге уңай нәтиҗәләр бирә. Үземнеке, үз болытым, үз яңгырым, кояшым, килә гомере буйларына, синең җылың тоясым, йөрәгең ашкынып торсын, үземнеке дияргә, ә мин вәгъдә бирәм сиңа, гомере буе сөяргә. Күзләремә карыйсың
Чагым булган чакта иңнәреңне куясың үземнеке дигәнеңне юктыр тыңлап туясың үземнеке син Аллаһның бүләге үземнеке дигән саен балкый күңел түрәләре үземнеке үз ярым син үз барым гел үз булып түзем булып яшәргә иде җаным Үземнеке диясең дә эретәсең көчакта сөеназыңны саласың мәхәббәтле учакка ә мин сабый баласыман сыенам сиңа һаман иң кадерле хисләр төзәм татлы сүзләрен табам үземнеке син Аллаһның бүләге үземнеке дигән саен балкый күңел түрәләре үземнеке үз ярым син үз барым гел үз булып түзем булып яшәргә иде җаным Киләсе җырчыбыз үз фикерен булай дип белдерде. Җырчы булу үз өстендә зур эш таләп итә торган авыр хезмәт. Тавыш яңгырышы, үзенчәлеклек, сулыш, бары тик алга омтылган кеше генә уңышка ирешә ала. Сөйүті жүмбірленген шағақларымда теңсінмәдің гүл бақшамны ұрап бұздың Оңламадың, соңламадың хислерімні шешке атқан қопшы гүлге қолың создың Кірпігімнен базғы ışıklar tamған şaqta Ümbіп yuatuşым сен болмадың Көз яуларын алырлық гүл екенсің деп Соқланмада, ақланмада сен сыңладың Өкен мен өткенерге өкелемейм Көптен тұнды ол көнердің яралары Саф мәхәббәтле сәнінде қайындырып Көклер көйе өзі сенен аралады Кірпігімнен базлы ışıklar tamған şaqta Ümbіп yuatuşым сен болмадың Көз яуларын алырлық гүл екенсің деп Соқланмада, ақланмада сен сыңладың Көзләр жетсе сула хәтта иң затлы гөлләр Үз тажларын аша язын серлеләре Язда деми көздә
Биредә Сирази Филфат. Кечкенәдән хыялым җырчы булу иде. Ниһаять, әлеге хыялыма ирештем. Минем тормыш девизым көн сайын үз өстендә эшләү ди ул. Лайыклы җавап, лайыклы баскыч бүген синеке. Йөрәгемдә күпме моңнарым бар, сезгә әйтер күпме сүзләр бар. Чиксез галәм кебек минем дә бит, шул кадәрле җирдә дуслар бар. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле. Дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле. Дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Зәңгәр күктә балкыган кояшының сез бите якты җылы нурлары. Җилгә каршы торган җилкән кебек, ышанычлы якын дусларым. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле. Дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле. Дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Сез дусларым күңелемә якын, аерылмасын сездән юлларым. Тормышымны ямгә нурга тергән, сау сәламәт булсын дусларым. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле. Дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле. Дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Бәхетегез булсын гомерлек. Ленур Бектимиров үзенең җырлау осталыгын булай билгеләде. Үземне начар җырлыйм дип уйламыйм. 5 балдан 5-не бирер идем. Башкача уйласам җырлап та тормас идем. Ди җырчы егетебез. Әфәрин. Үзеңнең бәяңне беләсең. Хит парадыбызда ничәнче урында урнашканыңны хәзер ачыкларбыз. Bir gün kилеп туктап куйса әгәр, гомер сәгатенең укылары барда кала, җирдә өелешеп бикләнәләр кайту юллары. Барда кала, байлык малың кала, кала эшләнмәгән эшләре, кала вакытында якыннар
жылы sözlerim Şükür kılıp Yaşık bulganına Rabbim birgen bizge barısın Oya kullar Kurir kuzeler birgen Sabırlıkla birgen zurasın Barda kalan Baylık malın kalan Kolay işlenmeyen işlerin Kola vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen жылы sözlerin Nefislerini Alğa jibermişe Riza bulup yaşık barına Unutmuşa Barıp basasını Bir zaman Rabbim karşına Barda kalan Baylık malın kalan Kolay işlenmeyen işlerin Kola vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen жылы sözlerin Barda kalan Baylık malın kalan Kolay işlenmeyen işlerin Ola vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen жылы sözlerin Ola vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen жылы sözlerin Eğitilmeyen жылы sözlerin Дуслар, сіз ТМ-ТВ телеканалында яшьлек тавышы тапшыруын карыйсыз. Һәм сезнең белән әле дә мин Диля Нигъмәтуллина. Әгәр сезгә җыр яисә клип ошый икән, QR-код аша безнең сайтка кирип, үз тавышыгызны калдыра аласыз. Қайда қалды екен біздің ұнытылып сүйген ошақлар Ömür boyu iske düşer Indi sırlı idi kişiler Nindi kaynar idi kışaklar Yürgen şaqta jitekleşip Yakın idi bizge bəxit Barıp kına jitip bulmadı Tıyılsa da yakın bulup Жеңілгіне болмай ұзып Sikelteliyken yolları Болмады, жеңіл болмады Sınadı bizni sınadı
bulmadı Aramızga jiller kirgenler Aragıllandı yolları Ebexit kütüp durmadı Yaragaydı bizge üpkeller Yürgen şokta jitekleşip Yakın idi bizge bekir Barıp kına jite bulmadı Tıyılsa da yakın bulup Jingilgine bulmuyorsun Sikelteleyken yolları Başka ayrıldık iki yaka Biz adaşkan iken adaşkan Unutular gına bulmaz Sağınudan yürek duymaz Min elde seni yarattan Girgen şakta jitekleşip Yakın idi bizge bekir Barıp gına jite bulmadı Duyulsa da yakın bulup Jingilgine bulmuyorsun Sikelteleyken yolları Girgen şokta jitekleşip Yakın idi bizge bekir Barıp kına jite bulmadı Duyulsa da yakın bulup Jingilgine bulmuyorsun Sikelteleyken yolları yakın bulup Jingilgine bulmuyorsun Sikeltelerken yolları Sikeltelerken yolları Җырчы ул сәләт кенә түгел, күбрәк үз өстендә эшләү ди Регина Нур. Сәләтне үстерү өчен ешрак концертларда, конкурсларда, фестивальләрдә катнашырга кирәк. Җырчыбыз да үз киңәшләренә тугры калып, хит парадыбызда катнаша. Yazmaş, Nikolay buла Яраткан йөрәк Гел елап тора Yazmaş, Nikolay була Яраткан йөрәк гел елап тора Йөрәк, нигә елыйсың син Булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк Йөрәк, нигә елыйсың син Булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк Язмаш, сынама миңа ярдәм ит Миңа сындырма мине Язмаш, сынама мине Миңа ярдәм ит Миңа сындырма мине Йөрәк, нигә елыйсың син Син, булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк
үміт елейсің сен болмай өзгертіп болмай яшәргә кирәк йөрәк үміт елейсің сен болмай өзгертіп болмай яшәргә кирәк болмай өзгертіп болмай яшәргә кирәк. TMTV телеканалы өзінің мүмкіншіліктерін күннен күн кеңейтә бара. Әгәр сіз топ шоуыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кіріп, үзегезгә уңайлы вакытта кіріп карый аласыз. Күзләремдә минем нурлар китә, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Ай сөекле, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан. Синең хисең Bilgisizlik tezrek aşıl, tezrek aşıl, tezrek üskar. Ayızgın bu tezrek yaktadır, gitsin yüreğimden şıngıları. Yurt'a gitsin bir şularım, yurt'a gitsin. Топ шоуыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Синең күләгә бер кирәк мәгән. Син беренче, син бердән-бер, инде югалтым дип белмәдем уйланып. Синне генә көткән йөрәгемнән
Байлыk malın kalan Kolay işlenmegen işlerin Kola vakitinde yakınlarla Eytilmegen жылы sözlerin Yürgen şakta jitekleşip Yakın idi bizine bəxit Varıp qına jitip bulmadı Tıyılsa da yakın bulup Jingilgine bulmayusuz Sikelteli iken yolları Yürek, yürek, nege lıysan sen bulmay özgerdi Bulmayın yaşarga kerek Yürek, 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 nege lıysan sen bulmay özgerdi Bulmayın yaşarga kerek Dilang hisan Әлі хамам Зәңгәр Ел сайын түзімсізлік белән көтіп алына торган мизгел. Ел сайын иңнәрне белгилей торган вакыйга. ТМТV премиясы. Уфа шәһәре. Кабатланмас тамашаны күрми калма. Билетлар инде сатуда. Мәне тагын күзләр җитте Мәне тагын яфрак коела Салкын көзнең сары төсе Сагыш сала күнәр бояга Кайдан сине эзлим икән Кошлар белән китим икән Инәремдә талма җилкән Юлларымда сары ширәм Юлларымда сары ширәм Килсин, килесин, үзен кил Яратам шуны бер Килсин, үзен кил Әле дә сан түгел Килсин, килесин, үзен кил Яратам шуны бер Килсин, үзен кил Әле дә сан түгел Көзгө тойга салкын җилдән Эшегәндер әле баягы Син яшәгәч яшим интән Күңел белән сиңа сыянам Тәрәзәдән карыйм кыш
Сәләтсез кешеләр булмый. Аны бары тик танырга һәм үстерү өчен тиешле шартлар булдырырга кирәк. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында сәләтләргә бай булган яшьлек тавышы һәм мин Дилә Нигъмәтуллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.